Әлмәт шәһәрендәге беренче категорияле мәктәпләрдә контроль үткәрү пунктлары җиһазландырыла. Ата-аналар әлеге яңалыкка нинди мөнәсәбәттә һәм пунктлар кайчан эшли башлаячак? Тулырак киләсе репортажда. Бер атна чамасы элек 16 номерлы мәктәп янында зур булмаган павильон контроль үткәрү пункты барлыкка килде. Монтаж эшләрен генә башкарасы калды. Шундый пунктларны 6 мәктәптә урнаштырганнар. Тагын икесендә капиталь ремонттан соң барлыкка килә. Мондый пунктлар 1100 укучыга исәпләнгән мәктәпләрдә җиһазлана. Пунктта шәхси сак хезмәткәрләре эшләргә тиеш. Что дает нам данный контрольно-пропускной пункт? Бу контроль үткәрү пункты безгә кирәк. Беренчедән ул балаларның иминлеге турында кайгырту, мәктәпкә кергәндә үк балалар төрле проблемалардан саклана. Мәктәпкә тикшереп берәм-берәм керү оештырыла. Ә менә әти-әниләрнең фикерләре төрлечә. Кайберәүләргә бу яңалык ошамаган. Ата-аналар чатында мондый фикерләр бар. Мәҗбүр итеп чикләүләр белән кертү килеп чыга. Закон тарафыннан булай мәҗбүр итү тыелган. Теләсә нинди чикләүләр зарарлы нурланы шул. Закон нигезендә альтернатив узу, ягъни чикләүләрсез башка керү юлы аша үтү мөмкинлеге каралган. Алар аша ирекле үтү булырга тиеш. Кул белән металл эзләгеч рөхсәт ителгән. Аннан нурланыш юк. Башка ата-аналар фикеренчә яңа чара иминлек өчен кирәк. Конечно, хорошо. Со случаем сказания, да, наверное. После того, как все случилось, начали эти действия предпринимать. Отлично. Мое мнение, что давно пора сделать. И не пускать никого посторонних в школу. Это уже давно надо было сделать. Потому что такие уже теракты были. Должно чему-то научить, правильно? Яңа пунктлар яңа елга кадәр эшли башлый. Алия Галиуллина, Лияна Әхмәтвәлиева, Илнур Җәләтов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт.